Жизнь без песни, хлеб без соли. Жизнь без песни, что в неволе. Так мудро говорят в народе. Я хочу спеть о любви и счастье. Татар җыр сәнгате турында сөйләгәндә күз алдына үзенең җанга ятышлы лирик тавышы, ачык артистлык темпераменты, ул җырның башка артистларыннан сәхнәдә үзен җиңел һәм иркен тотуы белән аерылып торган Татарстан комсомолының Муса Җәлил исемендәге премиясе лауреаты, Татарстанның халык артисты Зиннур Нурмөхәммәтов килеп баса. Ул татар җыр сәнгатенә, вокал сәнгатенә, эстрада сәнгатенә шул хәтле яңа бер күренеш булып килеп керде, яңа бер вакыйга булып килеп керде. Зиннур Нурмөхәммәтов бик күп җырларның беренче башкаручысы булды. Без аны әйттек, кояш кебек дип, чынлап та менә карагыз портретына, ул портретта да шулай елмаеп төшкән, шундый ачык күңелле, дәрте ташып торган ир җырчы кеше. Зиннур Нурмөхәммәтов белән мин танышуым бик кызык булды. Казанда түгел, аның туган шәһәре Әстерханда түгел, яшәгән урыны Сахалинда түгел, Мәскәүдә без аның белән очраштык. Мин ул вакытта Мәскәүдә Максим Горький исемендәге әдәбият институтында укыйдым. Алар анда бер төркем яшь җырчылар Мәскәүгә укырга килделәр. Анда Римма Ибраһимовлар, Клара Хәйретдиновлар һәм башкалар. Игътибар үзәгендә минем өчен бәлки җигет кеше булыргандыр инде Зиннур Нурмөхәммәтов булды. Беренчедән ул шул хәтле беренче карауда ук күңелгә керә торган кеше иде. Ул нидер уянып тора иде, аның күзләре янып тора, хәрәкәтләре аның шул хәтле энергияле, куәтле иде. Мин аптырап та калдым. Әйтәм, бу теге бөтерчек дип әйтәләр, утлы бөтерчек шикелле иде. Аннан соң инде Казанга кайткач, мин аның белән бик еш очраша башладым. Мин инде аның биографиясын да өйрәндем, аның турында язып та чыктым, газетларда, журналларда. Аның язмышы шактый катлаулы язмыш, ярым ятим үскән кеше инде. Башта Әстерханда әйткәнемчә, туып үсеп, аннан соң без бик зур авырлыклар күргәннән соң, әнисен сөргәннән соң, алар Сахалинга киттеләр, аннан соң Казанга килеп, ул төпләнә башлый, аны чакыралар һәм Мәскәүгә укырга җибәрәләр. Катлаулы язмышлы кеше. Әмма ләкин шуңа да карамастан, күп генә авырлыклар күрүенә карамастан, мин аны шундый шат йөзле, ачык күңелле булуына шакката идем. Аның күңеле якты иде. Нурмөхәммәтов Зиннур Закир улы Әстерханда туып үскән. Музыкаль белемне Әстерхан музыка училищесында ала. Соңрак Мәскәүдәге Бөтен Россия эстрада сәнгате иҗат остаханәсен тәмамлый. Үзенең хезмәт эшчәнлеген Әстерхан филармониясында эстрада солисты, вокалисты сыйфатында башлап җибәрсә дә, иҗат юлының иң затлысын, соңгы 3 дистәгә якын елын Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә дәвам итә. Эшләвеннән бигрәк тә бергә укыган чырлары бит сагындыра. Чыннан да теге менә очрашып бергә бер күмәк бер булып, без бер-бездән аерылмыйча, гел бергә булып, гел шул теге концертларга, тегесенә барып, Зиннур абый белән киңәшләшеп, бер нәрсә кирәк булган булса, ул киңәшләрен әйтеп, менә шулай дип яшәгән кешеләр без. Минем иҗат юлым, сәнгать юлым, гомумән Зиннур абый белән бергә башланып китте. Чөнки бер төркем яшьләрне безнең Казаннан җыеп Мәскәүгә укырга җибәрделәр эстрада студиясына. Инде Зиннур абый безнең арада иң улысы, иң тәҗрибәлесе, сәхнәдә инде күп еллар эшләгән. Билгеле, без аннан өйрәнеп, аннан карап укыганда да ул безгә шул яктан бик нык булышлык итте. Әле минем хәтеремдә, аннан соң без җыелып киттек, Муса Җәлил юбилейна багышлап бик зур концерт эшләдек. Рус телендә. Безне җибәрделәр Магадан шәһәренә. Беренче концертка килдек. Анда шахтада безнең бик күп татарлар эшли икән. Без берәмә менә баштан уйлап алып, аннан соң инде чынлап торып теге татар җырларын искә төшереп, әле музыкантлар да бар бит. Анда алар белән дә эшлисе бар. Әле бына инде концерт башланган. Шулай итеп баяннар белән татар җырларын җырлап, менә программаларны үзгәртеп, мәшк итеп шулай эшләгән вакытларда булды. Шуңа күрә менә мин бик сагынып искә алам. Монда аның элеккеге афишалар, монда аның иң яраткан сәхнә киеме, концерт киеме. Ул
Үзегез күрәсез, сап-сары, кояшлы төстә. Ул үзе дә шундый кояшлы күңелле, көр күңелле кеше иде заманасында. Иҗатта да, тормышта да. Аның төркеме һәр вакыт алдынгы иде. Тамашачы бик җылы кабул итәдер. Аны бөтен Татарстанда гына түгел, бөтен Россия шәһәрләрендә, бөтен Советлар Союзы шәһәрләрендә, аның татарча гына түгел, рус телендә дә программалар бар иде. Хәтта бик күп кенә татарлар тормаган республикаларда да концерт чыгышлары булды аның еш кына. Без аны якты истәлеген һәр вакыт күңелебездә тотабыз. Татьяна Романова турында да әйтәсе килә, бик җылы сүзләр. Ул Зиннурга инде бик күп ярдәм итте, үзенең иҗади юлында да, костюмнарын тиккәндә дә, ничек теге художество җитәкчесе буларак булды ахырысы инде дигәндә. Җырчы репертуарны сайлап алуга һәр вакыт таләпчән булды. Аның ватан, тынычлык турындагы җырлары тыңлаучыларның күңелендә җуелмас эз калдырды. Сара Садыкованың Бөркет турында балладысы, Рөстәм Яхинның Ак җилкәне, Мирсәет Яруллинның Берлегән, Фасил Әхмәтовның Җиңүчегә, Рашид Абдуллинның Нигә әни, нигә картаясың дигән җырлары һәм татар композиторларының башка күп әсәрләре Зиннур Нурмөхәммәтов башкаруында татар җыр сәнгате хәзинәсенә керде. Җырчының репертуары Европа, рус, татар композиторлары әсәрләрен үз эченә ала. Ул татар вокаль музыкасын, шул исәптән Салих Сәйдәшев, Нәҗип Җиһанов, Александр Ключеров, Рөстәм Яхин, Марс Макаров әсәрләрен пропагандалауга зур өлеш кертте. Герой шагыйрь Муса Җәлилгә багышланган музыкаль шигъри композицияне чын ихласлык белән башкарып, геройны данлады. Шул ук вакытта үзен сценарий язучы һәм режиссер буларак та танытты. Зур күләмле концерт программалары эшләп, тамашачы хозурына тәкъдим итте. Зиннур абый белән бик ныклап танышып, аралашып киткән чорым ул безнең бергә Зиннур абый уйлап чыгарган, ул тапкан 3 тенор концерты булды. Ул миңа Георгий Каралы җырлыйлар бит менә Паваротиларында 3 тенор бергә җыйналышып, әйдә бездә татар җырчылары шулай оештырыйк концерт. Җырлап карыйк әле, әгәр дә эш барса, аннан соң кайдадыр булса концерт биребез дип без очраша башладык, репетицияләр үткәрә башладык. Чынлап та бу эш барып чыкты бит, ләкин башта мин шикләнеп калган идем. Мин бит инде эстрада җырчысы буларак беләм. Мин әйтәм, бу нәрсә әйтәсең, мин әйтәм, ничек мин әйтәм, анда әйтәм, доллар, силәр, Зиннур абый әйтәм, ничек алырсың буларны? Репетицияләр башланды, мин шок каттым. Без неаполитан җырларында җырладык, рус халык җырларында, татар композиторларының җырларын, халык җырларын, чит ил композиторларының әсәрләрен, менә ул афиша безнең. Монда хорлар да бар, скрипачлар ансамбле да бар. Без 3 тенор. Шулай итеп бу концерт безнең филармония залында искиткеч матур узды. Халык шок катты миңа. Менә классиканы җырлый башлагач та, менә Зиннур абыйда көчле форт дип инде без музыкантлар. Көчле форт, көчле тавыштан алып, пианиссимага хәтта бар иде. Менә җырлыйсың, зур зал, ул шундый пианиссимо тыныч кына әйтеп ала, тавыш залга ишетелә. Аның тавышы оча торган, русча әйткәндә полетный шундый иркен тавыш иде. Аның Бөркет турындагы җыры, ул үзе бер классика, ул үзе дә Бөркет иде. Менә бүгенге көндә инде Зиннур абыйның безнең арадан киткәненә күп еллар узды. Ләкин телевидениедән, радиодан аның җырларын, телевидениедәге записларын күрсәм, күңелгә шул хәтле ничек булып китә, һәм уйлыйсың.
ничек ул булган, ничек яшәгән, ничек ул татар халкының күңеленә сөенеч биреп киткән, шатлык, нур сибеп киткән дип. Чынлап та Зиннур абыйның безнең арадан китүе ул бик зур югалту булды. Елда Зиннур Мәскәүдә узган спорт уеннарына делегат буларак катнашты. Менә шуннан соң аны Татар дәүләт филармониясының әдәби-музыкаль бүлеге очрашулар оештырды. Зиннур белән очрашулар. Шушы Мәскәүдәге уеннарда катнашу сәбәбе буенча да инде һәм инде Зиннурның үзенең дә инде үзе белән очрашулар. Һәм мин монда шуны әйтәсем килә, без 2 көн эшләдек ул очрашуларны. Ул һәм мин аккомпаниатор буларак инде Зиннурга монда инде алып бару өлеше дә төшә иде, һәм шулай ук ул менә бу Мәскәүдәге уеннар турында да сөйләде, һәм шуларны җыр белән бәйли. Һәм инде бу очрашуларның үзенчәлеге, алар бит күбесенчә инде хезмәт коллективларында уза иде. Хезмәт коллективында төрле тамашачы була, русы да була, татары да күбрәк. Менә шуңа карап ул яраклаша иде. Әгәр руслар күбрәк була икән, рус телендә алып бара, кай вакытта рус телендә, татар телендә дә бергә алып бара, һәм инде җырларны да, русча җырларны да, татарча җырларны да, һәм шул ук вакытта татар җырларын рус теленә тәрҗемәсендә җырлап, тамашачы мәхәббәтен яулый иде. Biz аның белән менә шушы форматта 100-гә якын концерт эшләдек. Зиннурның җырлавы башкалардан аерылып тора иде. Менә хәзер дә Зиннур Нурмөхәммәтов дигәч минем колакта бөркет турында баллады, һәм Шәүкәт Капкаевның менә Хәерле юл дип атала торган җыры, аны башка беркем дә башкармый. Башкару осталыгы бүгенге яшьләргә күбесенә үрнәк булып торды. Яшьләр аннан үрнәк алып, үзләренең иҗатында аның башкару осталыгын куллансыннар иде. Туйда жырлап һич туймыйсың, кияү булып йөргән чакны уйлыйсың. Бас буякта, бас, кыз учакта тал булып бөгелсен такта, туйда бии тукмакта. Бас буякта, бас, кыз учакта тал булып бөгелсен такта, туйда бии тукмакта. Зиннур Нурмөхәммәтов гаиләсе белән дә бик бәхетле тормыш юлын үтә. Хатыны Татьяна ханым башка милләт кешесе булуына да карамастан, өйдә татар мөхите булдырып, җырчы артистка иҗат итәр өчен барлык мөмкинчелекне дә булдырып яши. Зиннур Закир улының гаиләсенә булган мәхәббәтен кызына язган хаты аша да аңлый алабыз. Әлеге хат зур ышаныч, шиксез мәхәббәт, ярату белән сугарылган. Зиннур очень любил дочь. Просто она для него была чем-то, каким-то светом. Әйе, Зиннур кызын бик яратты. Ул аның өчен бөек бер нәрсә, алда, югарыда ялтырап торган нур кебек булган. Баштарак әлеге хатны укыгач күңелемә ниндидер начар уйлар килде. Сүзсез калдым. Ни өчен ул аны яздым икән дип. Соңыннан инде күп еллар үткәннән соң аңладым. Ул бит аңа исән чакта әйтеп бетерә алмаган сүзләрен язып калдырган. Кызым минем, кадерлем, бу сүзлектә синең әтиеңнең дә исеме бар. Мин зур ышаныч белән әйтә алам. Бик күп еллар үткәннән соң да син минем белән горурланачаксың. Чөнки мин бөтен гомеремне, иҗатымны халкыма хезмәт итүгә багышладым. Халкым сәнгатенә хезмәт иттем, җырладым. Шушы юлда әзме күпме иземне калдырдым дип саныйм. Бәхетле бул, кадерлем, Юлианочка. Мин сине барысыннан да артыграк яратам. Һәм ышанам, син дә үз тормышыңны матур итеп үтәрсең. 6 январь 2000 ел, Казан шәһәре. Это был безумно сложный период, конечно же. Миңа ул вакытта 14 яшьләр чамасы иде. Аның сәламәтлеге бик тиз арада какшады. Ләкин ул безгә хәленең шуның кадәр авыр икәнен бер дә белдермәде. Түзем булды.
Әни белән без шаккатайдык. Ничек шул хәлгә түзеп була икән дип. Ул бик нык торды. Әлбәттә, аны югалту безгә бик авыр булды. И без него стало сразу пусто и тихо. Аның бөтен энергиясе, көче, дәрте бөтен өебезне тутырып торган икән. Ул киткәч, өебез бушап, тынып калды. Зиннур бик яшьли арабыздан китте. Китте дип әйтү бик дөрес түгел. Бүген аның җырлары яши. Ул татар җыр сәнгатенә, вокал сәнгатенә, эстрада сәнгатенә шул хәтле яңа бер күренеш булып килеп керде, яңа бер вакыйга булып килеп керде. Аның җырлары күңелгә дәрт уятты, өмет уятты. Без гелмуңларып кына утырмыйбыз әле, без шатланырга тиеш, сөенергә тиеш, безнең киләчәгебез булырга тиеш дип дигән шикелле аның җырларын тыңлагач яшисе килә башлый. Зиннур Нурмөхәммәтовка җырларны актив эзләү, эстрадада заман кешесенең күп кырлы образын тудыруга омтылыш хас булды. Шактый гына җырларның беренче башкаручысы булып та халык күңеленә кереп калды. Халкымның җырларыма кушып, бүләк итеп сезгә башкарам. Казан, Казан, син башкалам, күңелемә илһам алам. Казан, Казан, син башкалам, мәңге яшьлек